Esенмісіз эфирда yoğunluklar шығарылышы студияда Лилия Гатина ұлғатаба қойбір темалар турында қысқаша. Татарстанда қызамық ұшырақларын тіркеуіне дәуам етелер өзіңні һәм яқындарыңны bu аурудан нешік соқларға. Шолда собан туйға әзірлік дәуам ете, bu yılның хедлайнері кім болашақ? Татарстанда қызамық ұшырақларын тіркеуіне дәуам етелер 4 ай ішіндегіне де 2023 ел білен шағыштырғанда 4-тен бір үлішке көбірек инфекция ұшырағы тіркелген. Шолға келгенде мойтыныш болды, апрельда 2 ұшырақ тіркелді. Бұл хоқта Роспотребнадзорның Татарстан Республикасы бойынша территориал бөлігінде хабар еттілер. Өзіңні һәм яқындарыңны бұл аурудан нешік соқларға толырақ қолдағы минутларда сөйлер біз. Если уже прививок нету, мы уже переболели коклюшем и корью. Энчи Сайфиеваның улы 5-ші балалар поликлиникасы пациенті шолла айтуынша ул баланың сәлемәтлеген ишентікләп күзәтә. Моңа кадәр прививкалар сәбәпләр булу аркасында ясалмаган метатвот булган һәм бу вакыт эчендә инде төрле авырлар белән авырырга өлгердек ди әни кеше. Алар бүген табиб рөхсәте белән күптән көтелгән прививканы ясатырга килгән. Ул балалар һәм өлкәннәрнең иммунизациясына уңай карый һәм үз вакытында үзенә һәм балаларына барысында эшләргә тырыша. Балабыз сәлемәт булсын өчен прививка ясарга килдек. Прививканың файдасы бар дип уйлыйм. Прививка ясарга кирәк. Вакцинация алдыннан табибка күренү мәҗбүри. Яшь пациентларда температураны тикшерәләр, үпкәләрен тыңлыйлар, сатурацияны тикшерәләр һәм башка күп нәрсәләр. Прививка тикшерү һәм рөхсәт алганнан соң гына ясала. Давайте температуру измерим мы с тобой. Қызамық бик йогышлы ауру, барысы да югары температурадан, тамак авыртудан башлана, шуннан соң тәнгә әйберләр чыга, яктылыктан курку, күзләрнең кызаруы барлыкка килә. Аурудан иң еш очрый торган катлаулы очраклар отит, гайморит, бронхит, пневмония, гепатит һәм пелонефрит, кривой энцефалит һәм менингит кебек иң авыр нәтиҗәләр хәтта үлемгә китергә мөмкин. Қызамыктан саклануның бердән-бер ысулы вакцинация ди табиблар. Вакцинацию против кори уже начинают детям с 1 годика. Ревакцинацию проводят уже в 6 лет. И пациент, получивший 2 прививки от кори, считается полностью вакцинированным и защищенный от кори. Взрослым, если вовремя не делались профилактические прививки, проводится двукратная вакцинация с интервалом 3-6 месяцев. И тогда тоже пациент считается защищенным от инфекции. Хәзерге вакытта республикада вакцина җитәрлек, бартык яшәү урыны буенча поликлиникага мөрәҗәгать итәргә кирәк. Шулай ук дифтерия, столбняк һәм кызылчадан мәҗбүри прививка буенча прививка статусын белергә кирәк булачак ди табиблар. Дифтерия һәм столбняктан вакцинацияны һәр 10 ел саен ясыйлар, кызылчадан 25 яшькә кадәрге кызларга мәҗбүри рәвештә ясатырга кирәк. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фото сурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8 939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Җиләк, зелпе һәм кыяр шаулар беренче уңышны җыя башлады. Базарларда шәһәр халкы ел сайын үз куллары белән үстергән продукцияны сата. Бакчачылар уңышны ничек коткарганнары турында хезмәттәш материалында. Риза Киямова 10 еллык стажы булган бакчачы уңышны япма материал ярдәмендә саклап калдык ди ул. Узган ел белән чагыштырганда җиләкләрне күбрәк утырттым, ләкин җимешләрнең бер өлеше туңган һәм шулай да аны элеккеге күләмдә үстергә мөмкин булды ди ул. Клубника, говорю, местами замерзла, но хороший урожай, хороший. Пока 200 рублей стакан, потом уж 150-100 рублей будет. Бакчачылар уңышны ничек саклап калу тәҗрибәсе белән дә уртаклаштылар. Самый главный секрет – навоз, труд, вода и все. Время у нас есть, бабай. Да каждый день, чтобы вырастить урожай, надо 3 вставать, ложиться 8-9. Все знают, что она не боится ни мороза, ни снега. Она до 50 градусов мороза выдерживает. Цветет рано, поэтому ей ничего не страшно. Ләкин уңышны барлык бакчачыларда саклап кала алмаган. То, что было до мая месяца, все погибло. И в мае тоже. Потому что были сильные морозы. В Меликете тем более на 5 градусов холоднее, чем здесь. Цветы замерзли много. Потом яблони замерзли у нас. Смородина тоже замерзла, крыжовник, много чего замерзло. Цветы много замерзли, но маленько отходит. А зелень уж это попозже уж уходит. Вот
продаем чуть-чуть. Кыяр, помидор, бурыш һәм баклажанны яңадан уртыртырга туры килде ди бакчачылар. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тимур Сафронов, яңалыклар. Шолда Сабан туйга әзерлек дәвам итә. Бәйрәм Бушимбә 15 июньдә узачак. Халык йөрүшләре иртәнге сәгать 10-нан башлана. Бәйрәмне Кият һәм авыл кеше мәйданнары ачачак. Кунаклар басма графика буенча мастер-класста катнаша. Станокта тукырга өйрәнә алачак. Стильләштерелгән авыл да ял итүчеләр шәһәрдә яшәүче халыкларның традицияләре белән таныша алачак. Йорт 19 гасыр башы татар йорты стилендә бизәлгән булачак. В доме будут представлен ткацкий станок. Гостям предложится соткать ковер дружбы, который будет передан в музей нашего города. Сабан туйда татар эстрадасының популяр артистлары чыгыш ясаячак. Концертның йомгаклау аккорды Россиянең атказанган артисты Татарстан Республикасының халык артисты Салават Фатхетдиновның сәхнәгә чыгуы булачак. Иң күренекле мизгелләрнең берсе әлбәттә көрәш булачак. Абсолют батыр, сары һәм автомобиль алачак. В этом году, во-первых, нужно сказать, что около 300 борцов заявились на национальную борьбу. Для сравнения, в прошлом году было около 200. И, конечно, призовой фонд очень серьезно увеличен. Примерно около 2 миллионов будет призы для борцов, победителей. Тукай районының төп Сабан туйы күңел радиосының бой концерт программасы белән тәмамланды. Бәйрәм кунакларын татар эстрадасының популяр артистлары Лилия Хайруллина, Гөлүс Хабибрахманов, Лия Шамсина, Артур Маузер Сакс һәм башкалар сөендерде. Сабан туйының иң якты мизгелләре безнең төшерү камерасына да эләкте. Ниһаять, бер ел узып китте дуслар, һәм без янәдән сезнең белән әлеге матур мәйданнарда Сабан туй бәйрәмен бергәләп билгеләп үтәбез. Тукай районында яшәүчеләрне, шулай ук бәйрәм кунакларын Хаят, Гөлүс Хабибрахманов, Лия Шамсина, Артур Маузер, Татарстан Республикасының халык артисты Виталий Агапов чыгышлары белән сөендерделәр, ә Владислав Агапов баянда уйнады. Җырларымны тамашачыларга бүләк иттем, үземнең яңа җырларымны да тәкъдим иттем. Бик зур рәхмәт күңел радиосына, мине шулай халыкка танытканнары өчен. Барыгызны да чын күңелдән бәйрәм белән котлыйм. Менә ничек монда гөрли, бик шәп бара, бик шәп бәйрәм. Һава торышы да әзрәк теге болытлырак булса да, яңгыры да юк, бик күңелле. Әлхәмдүлилләх. Бәйрәм белән. Күңел радиосы өчен Тукай районы Сабан туйында концерт программасы кую ел саен үткәрелә торган традициягә әверелде. Хәтта үзгәрүчән һава торышы да тамашачылар сонына тәэсир итми. Быел Сабан туйны Лилия Хайруллина да түземсезлек белән көтте. Җырчы 4 айга якын Аргентинада яшәде. Бирдә бала тапты һәм туган илен бик сагынган. Туган яклардан еракта булу бик авыр икән. Шуңа мин кабаттан инандым. Чын татар җанлы икәнлегенә тагын да ныграк инандым. Бөтен үзебезнең республиканы, шәһәребезне сагынып кайттым һәм инде халыкны сагындым, сәхнәне сагындым. Сабан туйның хедлайнеры Татарстан Республикасының атказанган артисты Данир Сабиров булды. Күңел радиосының тагын бер бәйрәм программасы 15 июньдә шәһәр Сабан туйында көтелә. Чаллыда хедлайнер буларак Россия Федерациясының атказанган артисты Татарстан Республикасының халык артисты Салават Фатхетдинов чыгыш ясаячак. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булышам, исән мин булыгыз. Ежедневно в клинике Медхан проводятся десятки приемов и сотни исследований, чтобы вы жили полноценной жизнью. Медхан. Лечим людей, а не болезни. Телефон 450203. Набережные Челны, 5220А. Требуется швея, дизайнер-визуализатор. Телефон 8 950 312 69 20.